Demek bizning tema umra, Нәрсе деген сөз умра? Birinchidan, umra ol тәрҗемә ителә барып көрү деген кеби. Барып көрү, гыйбадат кылу нияте белән барып көрү. Мәсәлән, гомер деген сүз бар бит, әйме гомер. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, мәчетләрне иннама яъмуру масаҗидаллаһ. Кемнәр мәчетләргә гомер бирә? Ягъни йөрүчеләр, анда гел оживлять итеп торучылар, аны гомер бирә, гомер. Гомра да шушыннан. Гомра, ягъни барып көрүп, гыйбадат кылу нияте белән, ягъни җанландырып кайту. Аңлашыладыр инде бит. Гомра кечкенә, кече хаҗ, халык телендә кече хаҗ инде ул. Гомра. Гомрәгә барган ният иң беренче гомрәгә инде кеше ихрамга кергәндә генә түгел, иннән инде ниятләп чыгып китәргә тиеш. Җыена башлаганда инде, ягъни шушындай дулкынлану белән, трепет белән шундай чыгып китәргә тиеш инде ул. Чөнки ул кая бара? Аллаһ Тәгаләнең кунагы булып. Чөнки изге җир, иң изге җир бит ул, дөньядагы иң изге җир. Ул Пәйгамбәрбез Ибраһим алейһиссалам, Исмаил алейһиссалам йөргән җир, Пәйгамбәрбез йөргән җир, ислам дине куәтләнгән җир бит инде ул. Шушындай һәрбер мөхәддәс булган шушындай изге урын. Анда барган кеше генә инде аны белә, аның теге нинди состояниегә килгәнен. Һәм инде анда барган кеше инде гел шушында сагынып тора. Ул ватан да түгел бер караганда, ләкин ул сагындыра, чөнки исламның ватаны. Шушындай күңелдә шушындай хисләр. Ягъни ләкин ул барыбер иманга карый, иманның тәэсире ул. Кайбер кеше мәсәлән барган вакытында барга мөмкин, нәрсә калган инде миңа анда дип, ләкин кайткан вакытта иманы куәтләнеп кайтырга мөмкин. Бер хатын ирен алып бара, мәсәлән, хаҗга сирәп диярлек инде, мәҗбүр итеп. Шушында таваф кылалар, иссе бит инде Кагъбатулла тирәсендә таваф, обход. Ясаган вакытта иссе бу. Нәрсә эшләп берим мин монда тиле булып дип әйтеп, шушындай уй килгән инде. Менә шушында аның теге йөрәге кысылып куйган, йөрәге кысылып, йөрәгенә әзрәк суккан. Шул вакытта ул тәүбәгә килә, шушы сүзләр өчен. Ул инде бөтенләй бүтән кеше булып кайтаннан. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә иң якын булган урын, шуңа күрә анда бару инде безнең өчен зур бәхет һәм баруга ният һәр вакытта булырга тиешле. Гомра бит инде елның теләсә кайсы вакытында кылына дидек, ләкин Пәйгамбәрбез аны Зулкагъда аенда кылган инде бит. Һәр вакытта кайсы вакытта барырга телибез, шунда барып була. Рамазан аенда кылу инде, гомраны кылу бик зур савап икәнлеген бит инде әйтеп уздык. Пәйгамбәрбез белән бергә хаҗ кылган кебек булып, әҗер савап шулай бирелә ул кешегә. Башлыйбыз, демәк, гомрага хәзер Мәккәгә иң беренче бара микат. Микат дигән сүзнең кай җирдә икәнлеген әйтеп торып аңлатып торырга кирәк. Менә җитәкчеләр әйтә, микат ул ихрамга керә торган урын. Микат беренче. Микат ихрамга керә торган урын. Әгәр дә кеше гомрага килә торган кеше шушы микат дигән границаны әгәр узып китсә, ул кеше яңадан кире кайтып, шушы микат дигән җиргә барып, шушы урынга яңадан ихрамга керергә тиешле була. Ягъни узып китәргә ярамый. Аңлашылдымы? Микат. Ярар, микатка бар килеп җиттегез хәзер. Әйттек инде, аны аңлатып торырга кирәк. Аны җитәкчеләр аны аңлата. Менә монда микат, менә шунда. Мәсәлән, Мәдинәгә туктадың, Мәдинә шәһәрендә инде ихрамга керәбез. Дә шушыннан нарса, мәсәлән, автобус белән китәсең монда тагын. Гадәттә инде автобус белән анда китәсең инде ихрамга кереп. Ихрамга керү
яғни әйтелдейді ол шындай состояние. Біз аны аңнап киттегенде бит, тыңлап уздык. Демәк, микатта кеше гысел ала, гысел. Гыселләнү сөннәт. Гыселләнү. Гыселләнә кеше. Ихрам кие. Ихрам кигенче тәненә хуш исле майлар сөртә. Ирләр. Чөнки хатын-кызлар исле майсын таратып иргә тиешле түгелләр. Аларда гыселләнә, ихрам кие, хатын-кызлар ихрамны үзләре теләгән киемне кие, ирләрнең билгеле, ике кисәк тукыма аларның. Бер нинди кием булырга тиешле түгел анда. Аны шуны белергә кирәк. Башыңа киергә ярамый. Ички киемнәр ярамый, ихрам. Ичендә, мәсәлән, майка яки трусик булсын, ярамый. Ул ихрамга каршы килә. Димәк, халал әйберләр харам була, шулай бит. Ихрам. Ихрамны кигәннән соң, гомраны кылучы ите. Бу хәрефләр белән язам инде. Ләббәйкә, ләббәйк Аллаһумма, لبيك اللهم عمرة لبيك اللهم عمرة دي بيته لبيك اللهم عمرة Мұны істе қалдыру ауыр түгіл, шылай бет. Ләббейке деген сөз, ләббейке. Мен сенің қаршыңда деген сөз. Мен сенің қаршыңда, яғни оның қаршында басып тұрмасаң да, мен әзір. Аллахумма, ей Аллах, ғұмратан, ғұмра қылырға мен әзір сенің қаршыңда. Шуннан соң енді ол ғысыл алғаш, шулай әйткәннән соң ихрамга кергәч, намаз уку анарга сөннәт, 2 рәкъгат сөннәт уку, намаз уку, 2 рәкъгат нәфил намазы уку. Әгәр дә галимнәр әйтә, әгәр дә ул намаз вакытында уннан туры килсә, бигрәк тә әйбәт. Намазга хәтле, мәсәлән, гысыл алып, ихрамга керәсең дә, шунда фарыз укыйсың, мәсәлән. Или шунда сөннәтне укыйсың тагын. Намаз вакыты булмаса, инде сөннәт буларак 2 рәкъгат сөннәтне укыйсың инде. Ихрам кигәч, менә шулай. Һәм инде шуннан соң тәлбия әйтә башлыйсың, тәлбия. Тәлбия ул ләббейк Аллаһумма ләббейк. Ягъни ул тәлбия дип атала. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләгә син мөрәҗәгать итәсең тәлбия белән. Тәлбия белән мөрәҗәгать итү башлана. Язырга кирәктер инде бит. Тәлбия. Ләббәйкә. Гарәпчәсен язып тормыйбыз инде. Барысы да аңласын. Ләббәйк Аллаһумма. Ләббәйк. Аннары тагын. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا شريك له. Менә шунда бетә.
Моны ирләр кычкырып әйтәләр. Хатын-кызлар эчтән генә яки янәшәсендәге кеше ишетерлек иттереп кенә әйтә шулай. Кычкырып, хатыннар кычкырып йөрми. Хатыннар кычкырып йөрергә тиешле түгелләр. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Анда гел яңгырап тора инде шушы тәлбия белән. Ул бик шундый тәэсирле. Демәк, без инде Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Тәрҗемәсе ничек? Эй Аллаһ, менә синең каршыңда ләббәйкә, мин синең каршыңда ла шәрика лак, синең тиңдәшең юк. Ләббәйк, мин синең каршыңда. Иннал хамда, дөреслектә мактау, ва нигъмәтә, һәм бөтен нигъмәт, ләкә, синеке, вал мулк, һәм бөтен байлык, патшалык синеке, ла шәрика лак, синең тиңдәшең юк. Әйе, ләне сузып әйтергә. Ләкә вал мулк, ла шәрика лак. Ләне инде монда күп сузмыйбыз, 2 мәт табигый. Һәм инде китәбез нигә? Харамга китәбез. Харам. Ягъни без бит инде Мәккәдә. Мәккәгә барып җиттек. Ягъни микаттан инде чыгып киттек. Тәлбия әйтеп барабыз. Мәккәгә барып җиттек. Мәчеткә керәбез. Мәчеткә кергән вакытта бит инде алар сөннәт, уң аяк белән керәбез инде. Уң аяк белән керәбез. Ничек иттереп мәчеткә кергән вакытта укыла торган дуганы укыйбыз. Тәлбия әйтеп, хәзер кергән вакытта Кәгъбәтулланы күрәбез. Кәгъбәтулла тора. Кәгъбәтулланы күргәч, тәлбия әйтүдән туктыйбыз. Әлбәттә, тәлбияне әйтеп барып, бер туктаусыз тәлбия әйтеп барырга дигән сүз түгел инде. Ягъни әзрәк ялда әйтеп аласың, но гел әйтергә кирәк инде. Гел әйтеп барырга шулай. Кәгъбәтулланы хәзер күрдек. Тәлбия әйтүдән туктыйбыз. Тәлбия әйтүдән туктыйбыз. Һәм нәрсә башлана хәзер? Монда менә тора Кәгъбәтулла безнең. Кәгъбәтулла. О, Кәгъбә. Күп. Бу мәчет. Кайбер кешеләр уйлыйлар аны, ул таш дип, ул таш түгел, ул мәчет. Аның таш, менә шушында, почмагында, менә шунда почмакта аның таш тора урнаштырылган. Җәннәттән төшкән таш. Баштан ак булып, аннарысын карага әйләнгән инде таш. Шушындай җәннәттән төшкән таш. Хаҗилар аны үбәргә тиеш түгел, сөннәт, үбү сөннәт. Яки әгәр дә үбә алмасаң, кулыңны коеп, кулыңны үбәсең. Ләкин әгәр дә бик давка булса, кеше күп булса, кешеләрне тиртеп, изеп, җәзалап, анда барырга кирәкми, кулыңны күтәрәсең дә шушында, шуның турысында Аллаһу әкбар дип китәсең. Хәзер килдек, әйбәт. Тәвафны башларга кирәк менә шушы кара таш турысыннан. Менә шушы кара таш турысыннан, анда таш бәлки күренмәскә дә мөмкин, кеше күп булса, анда күренә, карап торасың, таш турысында яшел бер знак лампочка янып тора. Һәм шушында карыйсың да, менә шушының турысыннан башларга тәвафны. Против часовой стрелки тәваф кылынырга тиеш. Булайга таба. Син анда бүтәнчә кылада алмыйсың инде. Аны кешеләргә шул якка әйләнәләр. Шуннан башлыйсың. Ягъни, менә моннан башлап, тәваф кыласың һәм әйләнеп килеп. Менә монда хатлы бер тәваф дип атала, менә монда бер круг. Игътибар итәргә кирәк. Менә монда Хиджру Исмагил дигән менә шундый урын бар. Анда кергә ярамый, анда кертмиләр дә инде. Мин әйтеп кенә узам. Монда инде аны әйләнеп узарга кирәк, менә шулай иттереп әйләнеп узарга кирәк була. Ни өчен ул кала шушында төзелмичә, ул Кәгъбәтулланың өлеше дип атала монда хатлы. Чөнки Мәккәдә мушриклар аны реконструкция ясаган вакытта халал акчагына кулланып, ясаганга күрә аларның акчалары җитеп бетми, һәм Кәгъбәтулланы кыскартырга мәҗбүр булалар. Мушриклар булса да харам акча кертмиләр.
исерткеч саткан, анда харам отыш уеннары уйнап алган, зинадан кергән, шундый харам акчаны кулланмыйлар. Мушриклар, шуның өчен ул кыска була. Моны инде җәмәгать сөйләсәң озак, шуңа күрә менә бу бер круг, аннарсын 2, мен сызып бетереп тормый, 7 тапкыр әйләнә. Менә шушында 7-нчесе дә шушында тәмамланырга тиеш. Менә монда бар Йемен пычмагы дип атала ул, Йемен пычмагы. Анда үтеп киткән вакытта, әгәр дә мөмкинчелегең булса, ләкин инде ул бик сирәгеләгә, монда ташка кагылуда халык күп булса, сөннәт Йемен пычмагына кулыңны тотынып китү. Һәм менә монда 2 арада әйләнгән вакытта сөннәт буенча Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар дип укыйбыз. Менә моннан. Менә Йемен пычмагы дип атала, Йеменгә карап торганга күрә. Йемен пычмагы һәм бусы кара таш. Шушы 2 арада ул монда гына кыска кебек күренә. Син анда укып белгерәсең. 7 крокта да ул Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар дип укыйбыз. Ләкин мәгънәсен белергә кирәк инде, бик шундый тәэсирле урын бит инде. Һәм бу атала шулай ук менә намаз шикелле, таваф кылу ул намаз шикелле. Ләкин анда рөхсәт ителә сөйләшергә. Яхшы сүзләр. Ләкин анда да инде яхшы сүзләрне сөйләшеп бармыйсың инде анда гел дуа кылырга кирәк. Нәрсә? Менә шушы тавафны кылган вакытта я Коръан укыйсың, я зикр, тәсбих әйтәсең, яки дуа кыласың, әймен. Менә нәрсә эшләсәң дә була. Дуа кыл. Шушы 2 арада инде сөннәт булып тора. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар дип дуа кылырга. Шулай итеп инде тавафны кылып бетерәбез дә. Тавафны кылып бетерәсең, менә шушы урында тәмамланырга тиеш инде. Каян башладың шуннан. Аннарсын нәрсә эшлибез? Таваф кылып бетергәннән соң 2 рәкъәт намаз укыйбыз. Менә монда шунда ул күренә, Макам Ибраһим дип атала. Ибраһим пәйгамбәрнең басып торган урыны, аягы анда тора. Менә шушы Макам Ибраһим һәм Кәгъбәтулла арасында уку сөннәт инде. 2 рәкъәт намаз укыйбыз. Ләкин анда урын булмаска мөмкин. Аннарсы ул намазны укыйбыз. Кая урын бар шушында. Иң мөһиме уку ул намазны. Ягъни сөннәт инде ул. Сөннәт. 2 рәкъәт намаз укыйбыз. Таваф кылганнан соң 2 рәкъәт, димәк, беренче рәкъәтендә сөннәт буенча Фатиха сүрәсе, Кафирун сүрәсе. Кафирун. Икенче рәкъәттә Фатиха, Ихлас. Аны инде бөтен кеше белә. Әгәр белмәсә, теләсәң инде сүрә укысын. Ягъни бу сөннәт. 2 рәкъәт намаз укыдык. Хәзер таваф кылганнан соң 2 рәкъәт намаз укыдык. Нишлибез? Зәмзәм суы ичәбез. Зәмзәм суы ичәбез. Анда алып баралар. Анда күренеп тора. Барасыз, анда краннар куелган. Әлбәттә, кыйсы янына алып бармыйлар инде, чыга торган урынны. Барасың да ичәсең. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, тулганчы эчегез дигән. Кайбер кеше бер стакан эчә дә китеп барырга мөмкин. Ләкин ул сөннәткә туры килми. Мунафиклар гына ди туйганчы эчмиләр дигән Пәйгамбәрбез. Мунафиклар гына туйганчы эчмиләр ди. Ягъни чөнки анда ул бит монда алып кайталар да сиңа әзрәк эләшеп йөриләр. Ул анда ярый инде, бит. Чөнки ул кадерле анда 5 литр, 10 литр алып кайта инде. Анда баргач син чишмәсе янында эч рахатланып. Тулганчы эч. Һәм ул Зәмзәм суы сиңа шифа бирә. Ул дөньядагы иң хәерле, иң шифалы су. Җәбраил алейһиссәламның канаты белән сугып чыккан кыю суы бит инде ул. Бозылмый торган, ягъни искиткеч. Һәм нинди теләк белән эчәсең шул суны, шушы теләгеңне Аллаһ Тәгалә кабул итәр ди. Пәйгамбәрбез әйтә, саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм ул ди сусаган кешегә ди сусавын бастыручы, ашыысы килгән кешенең ашавын бастыручы дигән. Ягъни ачлыкны бетерә торган.
Hazır zemzem suyunu içtik. Demek, tavaf, 2 rekat namaz, zemzem suyu içiyor. Zemzem suyun içeriz. Tuygança içeriz. Rahatlanıp, şükür etip, ana basıp içeriz indi. Ana basıp içeriz. Zemzem suyunu içeriz. Hazır nerse işleybiz? Zemzem suyunu içkenden soň hazır kitabız Safa degen ol tawtugul indi ol kalkuluk ol. İnne safa vel mervete min şairillah. Allah Teala aytgan Safaga barıp jetkinçege hatlı bir ayet okuybiz. Ayet. No tuturab okamaybiz biz onu. Ol ezgin ayta. İnne safa vel mervete min şairillah. Dip okuybiz da bitti. İnne safa vel mervete min şairillah. Mene kovatlap bundan tığnarsız indi korarsız. Eğlendirip, ortaya eğlendirip, pauzaga koyup. İnne safa vel mervete min şairillah. Safa degen kolkulukka. Hazır mene bizde Ka'batullah'a qaraybiz. Ka'batullah'a qaraybiz da dua qilamiz. Ya'ni zikr deb atalaydı. Zikr. Nindi zikr ol? La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lahul mulku ve lahul hamdu ve huve ala kulli şeyin qadir. La ilahe illallahu vahdeh. Enceze va'deh. Enceze va'deh. Ve nasara abdeh. Ve hazemel ahzabe vahdeh. Mene bu dua. Yani bunu da bir uzak ki hazır yazıp tursan, bunu indi qaraybiz. Yani yanadan bu duanı hazır 3 tapkır kılabız. 3 tapkır. Şu duanı dua arasında bu dua tugul. Bu Allah'ın makta, öyle zikir. Şu zikir arasında dua kılabız. Nindi dua tileybiz. Kolumuzdan koytarabız da Ka'batullah'a taba qarab görünüp tura Ka'batullah'a taba qaraybiz da dua kılabız. Şu zikirler arasında anlaşıldı evet. Ayya. Onlar şu zikrini etesen, ona dua kılasın, onlar zikrini etesen de kitesin Merve'ga taba, Merve. Yazabız dege Safa. Peygamberimiz aytgan Allah Teala Safa'dan başladı di. Hem Kur'an'da inne safa vel mervete min şairillah. Safa'dan başladı hem min de Safa'dan başlayayım degen. Yani Safa hem de Merve. Merve diye biz mi? Merve diye gel. Merve. Mene 7 tapkır ikarada yürüyüz. Bu sa'i deb atala. Sa'i ikarada yürü. Safa'dan kitabız Merve'ga taba. Mene bunda bir ayber var. Anda bir şuşunday urun lampochka yanıp tura yeşil. Şuşu urunda ol sizge tugul, hatın kızlarga tugul, irlerge bu. İrler şuşu koya yeşil bir pромежуток yanıp tura, şuşu urunni mümkün kadar tezrek yigirib öterge tiyişler. Mene şunda şuşu urunni. Yigirib bolsa da hem onları gadetli adımlar bilen kite. Merve'ga mingeç nek şulay, mene bu Safa tawında ayet okumay, tege boya etken. Anda şuşa zikir tesbihni hem nek şulay Safa'dagı şekilde dua kıla Merve'de Ka'batullah'a taba qarab. Bir nersik deb atala bir расстояние, yani birincisi buldu degen söz. 7 kerek bitinde. Birincisi buldu. Anlarsın Merve'den kitabı Safa'ga уже 2 bulamın yanında. Anlarsın şulay yok işleybiz. Şuluk zikir dualar gel. Anlarsın 3, 4,
5, 6, 7. Шулай иттереп, менә монда инде шуннан соң китәбез инде. Ягъни Мәрвәдә тәмамлап, аннан соң сәгый дип атала ул, сәгый шулай иттереп тәмамлана. Сәгый тәмамлана. Аннан соң сәгый кылганнан соң инде безнең кала нәрсә? Чәчне алу. Ул халq яки тақсир, яки кыскарту, яки пеләшкә алу. Бу ирләргә. Хатын-кызлар инде чәчләрен кыскарталар. Бармак, менә шу бармакның менә бер буыны бар бит менә монда. Менә шуның хәтле кыскарталар чәчләрен хатын-кызлар. Алар инде теге кыскартмыйлар һәм чәчләрен теге кырдырмыйлар. Беренчектә ирләргә. Ирләр дә чәчләрен кыскарта гына да алалар, ләкин хәерлерәк кыру. Ягъни лезвие белән кыру. Машинка белән дә аларга була. Башка чәч ала торганнар була, ләкин теге бритва белән кыру хәерлерәк. Бу да инде нәрсә? Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләнә торган, ягъни ничектер бер корбан биргән шикелле. Була үзебезнең чәч бит инде ул шушындый, теге Аллаһ Тәгалә биргән матурлык бит инде ул. Нигъмәт. Төшереп калдырмадым ахырысы битен бер нәрсәдә. Сафа белән Мәрвә араларын йөрибез. Аннан соң чәчне алдырабыз яки кыскартабыз. Хатын-кызлар инде бармак башы хәтле менә шушы араны кыскарталар, кисәләр. Һәм ирләр яки кыскарталар чәчләрен, яки кырдыралар. Бусы иң хәерле. Менә шулай иттереп гомра тәмам. Ул хатын-кызлар чәчне гостиница кайткач кына кисә. Әйе, алай да була. Кеше алында кисеп. Юк инде кеше алында кисмиләр инде ул исключено. Исключено. Басып шунда кисеп торучылар булгалый. Ну инде ансы инде кешенең инде кары тәкъвалыктан, Аллаһдан курку, тәүфикка. Менә шулай иттереп гомра бетте. Гомра бер нинди дә теге икенче көнгә, өченче көнгә ул кала торган әйберләр түгел. Димәк, моның рукын, ул ният, ихрамга керү, аннан соң таваф кылу, аннан Сафа белән Мәрвә араларында йөрү. Бу основа, димәк, гомраның основалары. Менә шулай иттереп гомраны тәмамлыйбыз. Аннан соң инде шундый кайтып китмисең инде, кайбер кешеләр анда кайтып та китәргә мөмкин, ләкин инде гомрага килгән кешеләр Мәккәдән Мәдинәгә килеп, Пәйгамбәребезнең мәчетенә барып, анда каберенә барып, сәлам биреп, шулай иттереп анда да дугалар кылып, шулай гыйбадәт кылып кайталар инде. Менә бу җәмәгать кыскача гына инде шуша гомраның тәртибе. Гомра ул җәмәгать инде хаҗ кебек түгел, хаҗда әзрәк киңрәк, катлаулырак, анда таш ату бар, анда корбан чалу бар. Корбан дип аталмый, бу һәди дип атала. Гарәфәттә тору бар, Мина бар, Минада тору, Муздалифәгә бару, менә шулай. Анда таш атулар. Аллаһ Тәгалә файдалы гыйлемнәр бирсен барыбызга да.